Акцияның төп максаты урманга соккораш тәрбияләү, җәмәгатьчелек игътибарын урман ресурсларын соклау һәм арттыру проблемаларына юнәлтү. Һәркемнең изге эшкә үз өлешен кертәсе килде. Районыбыз җирлегендә агач утырту акциясе дәвам итә. Бүгенге көндә дә менә бик күп кенә оешмалар ярдәм белән 500-гә якын агач утырттык. Шуңа күрә һәр оешма җитәкчесенә бик зур рәхмәт. Агачның инде аның файдасы күп икәнен беләбез. Ул безнең киләчәк өчен, яшәешебез өчен һәм матурлык өчен. Шуңа күрә җирлегебез матур булсын, яшелләнеп торсын. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Кемнәр килгән бүген акциядә катнашкан. Урманнарны соклый холыгара агач утырту акциясе ай буе дәвам итәчәк. Акция барышында район үзәгендә 3000-нән артык агач утырту күздә тотыла. Мөсим районында урманнар аз түгел. Димәк, аларны саклау һәм мәйданнарын арттыру безгә зур җаваплылык йөкли. Урманнарны саклау дигән акциясе безнең дәвам итә Мөсимдә. Безнең мөсимләр бик актив катнаша. Бу елны инде безнең 1000-нән артык агач алып кайтылды. Менә бу наратларны инде без Минзәлә районыннан алып кайттык. Аларның лесхозыннан дип әйтегәндә. Шул 1000 метрдан артыграк агачларны утыртсак, аларның 50-гә 50 приживаться итү дигән моменты бар. Монда инде без яшь үсентеләрне алып кайттык. Аларның инде ширләү моментлары әзрәк булачак дигән шул. Алар яшәп китәргә. Шуңа күрә инде дәвам итәргә кирәк. Бу агачларны утыртырга кирәк. Күбрәк утырткан саен Мөсимебез яшелләнә. Мөслимләр гомумән тырыш матурлыкны аңлый белә торган кешеләр. Без үз эшебез белән башкаларны да ияртә беләбез. Бүгенге чарага да шактый күп кеше килгән иде. Без сөйнәбез инде шулай агачлар утыртканга инде матурлана, үзебезнең территория, стадион территориясе инде. Киләчәктә шулай үсеп китсеннәр агачлар, матур булсыннар. Агач утырту киләчәк буын өчен мөһим. Шул ук вакытта изге эш. Мондый төр акциялар илнең төп байлыгын саклый, урманнарны югалтулардан тулыландырып торырга һәм экосистеманы сакларга ярдәм итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.